Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Шәһәр үзәгендә зур янгын 18-10 йорты каршында килеп чыккан хәлнең сәбәбе нәрсәдә? Эш урынында зыян күрүчеләргә автомобиль бүген шәһәрдәшебез 7нче машинасын алды. Җитештерүчеләр, эшкәртүчеләр һәм сатып алучылар өчен уңайлы интерфейс. Ит, сөт продуктларына документлар электрон рәвештә тутырылачак. Бүген Рөстәм Миңнеханов республиканың эчке һәм тышкы хәле турындагы еллык юллама белән мөрәҗәгать итте. Татарстан бүген социаль икътисади һәм инфраструктура өлкәсенә инвестицияләр җәлеп итү буенча киң колачлы проектларны гамәлгә ашыра. Бездә дөнья күләмендәге спорт ярышлары, төрле форумнар уздырыла дип билгеләде президент. Республиканың машина төзү комплексында КАМАЗда кабиналар каркасы заводы төзелеше тәмамлану алдында торуын бер рәттәге 6 цилиндрлы яңа двигательләр производствосын эшләтеп җибәрүне дә игътибарга алды. Быел без ишегалды территорияләрен һәм муниципалитетларның квартал эчендәге юлларын капиталь төзекләндерүгә төп игътибар бирдек дип хисап тотты Рөстәм Миңнеханов. Ул шулай ук дәүләт телләрен һәм туган телләрне өйрәнүгә өстенлек бирүне саклап калган хәлдә республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгына рус телен өйрәнүнең һәм белүен югары дәрәҗәсен тәэмин итүгә игътибарны арттырырга кирәклеген дә ассызыклады. Иртәнге уннар тирәсендә шәһәр үзәгендә урнашкан Sunrise City төзелеш объектында янгын чыкты. Бина төзелеш этабында. Бу вакытта объектта эшчеләр бар иде. Ялкынлы төтен беренче каттан чыга. Эшчеләрне эвакуацияләргә туры килмәде. Янгын 18-10 йорты каршында урнашкан Sunrise City төзелеш объектында килеп чыккан. Баштан эшчеләр утны мөстәкыйль рәвештә сүндерергә теләде. Берничә минуттан соң янгын сүндерүчеләр килеп җитте. Шахидлар башта шартлау тавышы яңгырады, аннары ялкын барлыкка килде ди. Шартлау булганымы, юкмы, әлегә рәсми аңлатма бирмәделәр. Взрывается все. Это вот Sunrise City. Вакыйганы күзәтүчеләрнең берсе үз бәясен бирде. Смотрю дым, думаю, дай сюда прогуляюсь, посмотрю, что происходит. Подошел, смотрю, я сам как бы в строительной вот этой сфере работаю. Но, судя по всему, загорелся какой-то не из-за спа, но что-нибудь такое, легковоспламеняющееся. Хәзер белгечләр әлеге вакыйгага китергән берничә сәбәпне карый, шуларның берсе куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәмәү. По прибытию к месту вызова было установлено, что происходит горение в 9-м блоке, второй очереди строительства на первом этаже. Помещение на момент пожара эксплуатировалось как склад строительной продукции. Значит, площадь пожара составила 60 квадратных метров, пожар был потушен одним стволом Б при помощи звена ГДЗС. Значит, в настоящий момент проводится проверка по пожару. Янгын вакытында медицина ярдәме кирәк булмады, зыян күрүчеләр юк. Гүзәл Шахапова, Елена Камалова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Гөз бистәсендәге фатирда иртән янгын чыкты. 2-3 йортында яшәүчеләр төтен исен сизеп коткаручыларны чакырта. Тулырак хәбәрчебез материалында. Янгын сүндерүчеләргә хәбәр иртәнге 4-тә килеп ирешә. Ут чыкканы күренми, фатир ишеге бикле була. Подъездда янгын исе. Ишекне ватып кергәч, залда төтенләп торган диван була. Идәндә 78 һәм 55 яшьлек 2 хатын-кыз. Алар күршеләр бер-берсенә еш кунакка йөргәннәр. Табиблар аларның гомерен саклап кала алмады. Кайта апа үлгән бит дип, мәтәм ничек үлгән. Ул шартлаганнар ди, шартлаганнар. Җәмилә белән бергә ди. Но мен әйтәм шартлагач, мәтәм булар берсенә берсе кергәннәр. Кергән булып чыга инде. Тегесенә кергәннәр 81дә булганмы ул хәл? Ну, Җәмилә дә кергән шунда алыса. Ну, эшкәннәр инде. Хәзер гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре янгынның сәбәпләрен ачыклый. Очаг пожара был диван. Возле дивана розетка. Обнаружены фрагменты электропроводки и спирали. Со слов соседа, мужа погибшей, она пользовалась электрогрелкой. У нее очень болела спина, и она грела этой грелкой спину. Алдан фаразлау буенча электр җайланмаларын дөрес кулланмаганнар. Гүзәл Шахапова, Елена Камалова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Җитештерүдә зыян күргән шәһәрдәшебез бушлай 7нче машинасын ачкычларын алды. Шәһәрдәшебез Lada Grant автомобиленә ия булды. Ирата 42 ел инвалид арбасында хәрәкәт итә. КАМАЗ төзелеше елларында җәрәхәт алган. Автомобиль зыян күрүчегә 7 елга бер тапкыр бирелә. Аны кулланганда социаль иминiyet фонды ягулыкка киткән чыгымнарның бер өлешен дә каплый. Автомобильнең моделен физик мөмкинлекләреннән чыгып медицина социаль экспертиза бюросы сайлый. По учету, значит, Набережно-Челнинского филиала у нас состоит на обеспечении для получения автомобиля 5 инвалидов, пострадавших на производстве.
Согласно, значит, очередности, согласно показаниям, автомобиль в этот раз получил один инвалид, пострадавший на производстве. По остальным, значит, пострадавшим планируется обеспечение до конца года. Инвалидлар үшін іш орыннары болдырмаған һәм мындай категорияға кірген гражданларны ішке алудан баш тартқан іш берушілер административ жауаплылыққа тартыла. Штраф көлемі 5,000-нен 10,000 сумға қадар сәләмәтлек яғына мөмкинлекләре шикләнгән гражданларны ішке орнаштыру мақсатыннан мәшгульлек үзәкләрендә 2010 елдан инвалидларны махсус җиһазланган іш урыннары белән тәэмин итү программасы эшли. Инвалид эштән кеткән очракта ул урынга үзәк аша башка кеше тәкъдим ителә. Предприятиеләрдә инвалидлар өчен квоталы урыннар саны да арта. 2014 елга кадәр ул коллективта 100 кешедән ким булмаган оешмаларга гына кагыла иде. Хәзер ул 35 хезмәткәр эшләгән коллективтан башлана һәм квоталы урын 3%-ны тәшкил итә. Эш бирүчеләр инвалидлар өчен квоталы урыннар турында һәр айның 5-сенә кадәр мәшгульлек органына мәгълүмат биреп торырга тиешләр. Ел азагына кадәр Ишаллы ветеринар берләшмәсенә 2000-нән артык кеше килергә тиеш. 1 гыйнвардан электрон сертификация гамәлгә керәчәк. Димәк, ит, сөт җитештерүче, сатучы эшмәкәрләр Меркурий дигән махсус системага теркәлергә тиеш. Логин һәм парольләрне Ишаллы ветеринарлар берләшмәсендә бирәләр. Теманы Гүзәл Шихапова дәвам итә. Товарның исеме, массасы һәм саны продукцияны кабул итүче як әлеге үзенчәлекләрне электрон рәвештә тикшерәчәк. Меркурий системасы җитештерүчеләр, эшкәртүчеләр һәм сатучылар өчен дә уңайлы. Кто, значит, получает продукцию, предприниматели, юридические лица, магазины, общепиты, они, значит, могут зайти, увидеть, с каким документом к ней продукция пришла, и, соответственно, они должны по нему, значит, полностью отработать. С 1 января 2018 года любой магазин, который получает продукцию, должен зайти с Меркурий. Электрон сертификация яңа елдан мәҗбүри булачак. Шул рәвешле продукт турындагы мәгълүматны сатып алучылар да беләчәк. Androidны скрин-кодка китерү генә җитә. Ярминкәләрдә ветеринар документлар гына булу да җитә. Әмма базарларга электрон сертификация кирип булмаячак. Соңгы үзгәрешләр аркасында күп кенә фермерлар булайдан да үтә алмый. Животноводческие продукциялар буенча тиеш булган ветеринар-справительный документ. Уларга тиеш электронный тесты или бумажный носительдә. Ondan soң бездән ветеринар-санитарный экспертлар, которые шул лабораторияларда эшлиләр, продукцияны карап алалар да, әгәр дә сыйфатлы дип шутлана икән, продукция сатырга ярый. Итләр чалынырга тиеш убойный пунктларда. Ишек алдында суйган итне хәзер уже базарга китеп сатырга рөхсәт юк. Электрон документ әйләнеше ветеринар контроль бетте дигән сүз түгел. Сәүдә нукталарындагы лабораторияларда белгечләр эшләячәк. Гүзәл Шихапова, Ренар Султанов, яңалыклар. Бүген Шаллы парклары һәм скверлары көзге сезонны ачып җибәрде. Ел дәвамында мәдәният идарәсе ачык һавада тематик чаралар оештырырга ниятли. Бәйрәмнәр шәһәрнең төрле районнарында урнашкан паркларында һәм скверларында узачак. Биредә төрле сәнгать мәктәпләре укучылары, артистлар, актив шәһәрдәшләр чыгыш ясаячак. Рәссамнар, биючеләр, җырчылар мастер-класслар күрсәтәчәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Какой выбрать ресторан? Где заказать дешевое такси? Звони на 09 с домашнего телефона или с мобильного набирай 0752. А теперь еще и электронная карта Республики Татарстан по товарам и услугам на сайте es09.ru. Вы купили Алмак. Почему? Маме ноги лечить. Ей назначили в поликлинике. Сама она не доедет. Будем лечиться дома. Акция до 27 сентября. Радуем скидками на Алмак 01 в аптеках Вита, Авито Экспресс и аптеках низких цен. Успейте купить выгодно. Успей купить последние 15 квартир от 37 тысяч рублей за квадратный метр в жилом комплексе «Крылатый».